Тапшыруыбызны дәвам итеп экраннар алдына güzel кыз бала Рамазанова Фатыма Гаяз кызын чакырып алам. Бүген 18 апрель көнне ул үзенең 10 яшьлек матур юбилеен каршылый. Онтылмаслык гомер бәйрәме белән ихластан аны әтисе Гаяз, әнисе Güzel, апалары Лилия һәм Мәдинә котлап җылы теләкләрен юллыйлар. Аларның теләкләренә әби бабасы Рамазановлар һәм Бадамшиннар гаиләләре, шулай ук барча туганнар да бик теләп кушылалар. Җимешебез күбәләктәй җиңел итеп очып йөргәндәй адымнарыңны ясыйсың. Ләйсән яңгырыдай ягымлы карашларыңны безгә бүләк итәсең. Җәй кояшыдай җылы күңел түреңнән чыккан хисләрең белән җаныбызны юатып, гомеребезне бизәп яшәп киләсең акыллыбыз. Сөекле кызыбыз бик көтеп алынган йолдызыбыз булып туды. Әти-әнисенең, апаларының ышыгында патша кызлары сыман иркәләнеп, назланып, тоймадык та үсеп җитте. Үзенең шуклыгы, шаянлыгы аркасында уңышлы килеш мәктәптә укый. Иҗади җанлы бала бер тик тормый. Ә без исә нинди генә мавыгуы булса да каршы килмибез. Киресенчә, бар яклап аңа терәк булабыз. Фатымабыз таң калырлык йомшак күңелле. Ике яклап әби-бабаларын да ул аеруча олылап, хөрмәтләп, һәр вакыт алар янына кунакка кайтырга ашкынып, көннәр сайын хәлләр белешеп яши. Апалары белән дә уртак тел табып, гел бер-берсенә терәк булып торалар. Балабыз, сиңа карыйбыз да шатланабыз. Күзләребез тимәсен. Журналларда төшерер өчен тугансың төсле. Шул кадәр матур, нәфис үзең. Синең алдагы тормышта бәхетең зәңгәр күк йөзедәй ачык булсын. Бер кайчан да синең алда авырлыклы киртәләр килеп чыкмасын. Әйе, тигез килеш гомер юлы бармый. Тау башына менергә дә, аска төшәргә дә кайчак туры килер балам. Әмма нинди генә урау юллар алдында булмасын, таяныр кешеләрең барлыгын онытма. Дусларның да чыннары гына янәшәңдә булсыннар. Мәхәббәт дигән хиснең дә иң пагын татырга язсын. Горурлыгыбыз булып алда да барчабызны да куандырып, киләчәктә сайлаган һөнәреңнең югары дәрәҗәле белгече булып, эшеңнән ләззәт татып гомер ит. Без барыбыз да сине бик яратабыз. Кадерле кызыбыз, матур туган көнең котлы булсын. Һәр көнен гомереңнең җырлап узгандай уздыр. Туасы таңнарың сиңа олы сөенечләр алып килсен. Ә караңгы төннәрең якыннар сөюе белән яктыртылсын. Фатымабыз, яз җилләре алып килде синең туган көнеңне. Чын күңелдән барыбыз да котлыйбыз без үзеңне. Гомереңнең һәр мизгеле сөенеч алып килсен. Күңелеңнең һәр почмагына олы шатлыклар керсен. Сайрар өчен кайткан кышлар сиңа бәхет юрасын. Бәла-каза, кайгы-хәсрәт баш очыңнан югалсын. Әби-бабаң дуга кылып сиңа саулык сырылар. Иң дә җылы теләкләрен балам сиңа юллыйлар. Барчабызның иң кадерле бугын бит син кешесе. Олылыйлар сине бүген зурысы һәм кешесе. Бәрәкәтле гомер язсын. Котлыйбыз барыбыз да, юллыйбыз матур җырларны, тырышып сайлыйбыз да. Кадерле Фатыма, чын күңелдән бар теләкләргә дә кушылып бүләккә матур җыр юллыйбыз. Кабул итә балайда. Яшәүләремнең бар мәгънәсе иң кадерлесе бала икән. Җанатуың, яратуың бәхет булып тама йөрәктән. Кызым минем алтын кашым, газизем назлы каям. Дөньяларым сине булганга, ямьле бит балакаем. Кызым минем алтын кашым, газизем назлы каям. Дөньяларым сине булганга, ямьле бит балакаем. Яшьлек
eşekке көмілгенде Құда етті сені миңа бөлек ойнап күліп құяш нұрында янымда ұшқаны сені көбелек қызым менің алтын қашым ғазизім назлы қайым дүнияларым сені болғанға емлі бет балақайым Şükürler etəm Bəxət dilib gözlərim Aşam yariyəli Qızım var deyib Yaratıp balaqayımını qışam Qızım benim altın qaşım Ғазизім nazlı qayım Dünyalarım seni bulğanğa Balaqayım Kızım benim altın qaşım Ғазизім nazlı qayım Dünyalarım seni bulğanğa Yemli bit balaqayım Dünyalarım seni bulğanğa Yemli bit balaqayım